Җәй ял һәм сәяхәт. Барлык әти-әниләр балаларының каникулларын күңелле һәм файдалы итеп үткәрү яклы. Каюм Насыйри исемендәге музей китапханә балаларны һәм улларны үзенә кунакка дәшә. Ә иң элек бу музей һәм аның тарихы белән якыннан танышык. Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Каюм Насыйриның 196 еллыгы уңаеннан Яшел Үзән районы Кече Шырдан авылында Каюм Насыйри исемендәге музей китапханә эшли башлады. Бүген безнең студиябыз кунагы Каюм Насыйриның туган җирен яңартып торгызу фонды рәисе Асия Гобәйдуллина. Асия ханым, исәнмесез? Хәерле көн сезгә. Исәнмесез. Искәртеп әйтергә кирәк, Яшел Үзән районы Кече Шырдан авылы ул инде безгә бөек мәгърифәтче, галим язучы Каюм Насыйрины бүләк иткән изге җир. Һәм күптән түгел сезнең якларда халык шагыйре Равил Фәйзуллин да булган икән һәм ул менә бик матур сүзләр әйтә. Биредә фидакар, үз-үзенә ышанган, көчле рухлы кешеләр яши. Бу җирдә гыйбрәт алырлык матур эшләр байтак ди ул. Менә бу матур эшләр дигәндә без иң элек инде музей китапханәне күз алдына китерәбез. Шушы елның 27 февралендә безнең авылда музей китапханә сафка басты. Музей китапханәне без 19 елда башладык. Аның урында элеккеге бина, нәкъ шундый бина, үзенең киңлеге, озынлыгы буенча, биеклеге буенча бермә-бер кабатладык. Без бу урында башка бина куярга ничек тә булса, ничек тә күз алдына да китермәдек. Элек библиотека булган, китапханә булган, ул хәзер дә китапханә. Ләкин безнең китапханә генә түгел, музей китапханә. Безнең җиребез борынгы җир, мәгърифәтчеләр иң беренче, иң улы, иң сөйкеле мәгърифәтче Каюм Насыйри безнең авылда туган, 16 яшенә кадәр яшәгән, бөтен нәселе укымышлы нәсел булган. Шул гаиләдә икенче бала булып туган. Башка балалар да төшеп калганнар түгел, алар арасында икенче булып туган Абделкаюм Габделнасыр улы аерылып тора торган булган. 16 яшенә үзенең әтисенең мәдрәсәсендә укып, Казанга киткәч, 15 ел укуын дәвам иттергән. Шуннан аның халыкка хезмәт итүе башланган. Акыллы, үзенең биеклеге, тырышлыгы белән татар халкының үсешенә юл салган. Әлбәттә, без шундый шәхес белән бер авылда туганыбыз белән бик горурланабыз. Шуңа күрә без 15 елдан башлап фонд оештырдык. Шул фонд исеменнән ел сайын нинди дә булса үзебезнең концепция буенча эш алып барабыз. Менә безнең чират җитте музей китапханәгә. Музей китапханәбез безнең авылның уртасында бик матур урынга урнашкан. Аның ишек алдында бергә мәчет, Каюм Насыйри акчасына төзелгән 1901 елда төзелгән мәчетне без торгыздык. Хәзер музей китапханә безнең ишекләрен ачты. Анда теләгән кеше килеп, үзенә кирәк булган мәгълүматны алырга тырыша. Мөмкинчелек бар. Безнең библиотека, музей китапханәнең байлыгы 4000 китап булачак. Хәзерге вакытта 2500 китап. 500 экспонат булачак. Шулай да музей китапханә булгач, безнең экспонатларның күбесе ул китаплар. Анасы бит әле бик үзенчәлекле экспонатлар дип әйтергә кирәк, чөнки менә Әбу Галисина, 40 вәзир, 40 бакча кебек хезмәтләрне сез нәкъ менә төп нөсхәдә саклыйсыз. Ә ничек шулай килеп чыкты? Ни кем рөхсәт бирде сезгә менә аларны төп нөсхәдә сакларга? Беләсезме? Бер тема белән шөгыльләнә башлагач, шул тема белән бәйләнгән кешеләр бер-берсен табалар. Безне Нигъмәтулла абзый Вахапов тапты. Ул үзенең укытучы, Башкортстанда, Күгәрчен авылында яши. Ул үзенең бөтен гомерен китап яратып, тарихи китапларны яратып җыйган. Каюм Насыйрига аның үзенчәлекле яратып карый Каюм Насыйри персонажына. Шуңа күрә анда Каюм Насыйриның менә шушы төп нөсхә китаплары, ул яшәгән вакытта чыккан китаплар, аннан соң чыккан китаплар, Каюм Насыйридан соң килгән мәгърифәтчелек нурларын таратучы башка шәхесләр китаплары бөтен 36 дәнә без аннан алып кайттык. Әле ул хәзердә безнең белән аралаша, тагын әзерләп куйган безгә материаллар. Анысында барып аларбыз, Алла бирсә, Алла теләсә.
Ondan başka da Вахап Нигъматулла абыйдан başka da әгәр дә теләгән кешеләр бар икән, без кабул итәбез. Без рөхсәт дип әйтәсез. Без авыл җирлеге аның җитәкчесе Рейс Ринатович һәм фонд белән бергәләп эш иттек, бергәләп концепцияны төзедек. Шул концепция буенча барабыз. Чынлапта менә Каюм Насыйри иҗатын, аның шәхесен өйрәнү дәвам итә дип әйтергә кирәк. Менә беләсезме, шундый сакланып калган тарихи документлар буенча Каюм Насыйри гомеренең соңгы көннәренәчә үзен Шырдан авылы крестьяны дип йөрткән икән, әйеме? Менә бу бик үзенчәлекле факт һәм гомумән сезнең шушы музей китапханәдә тагын нинди кызыклы фактларны ишетергә мөмкин? Каюм Насыйриның үзенең шушы авыл крестьяны дигәндә дәлил аның паспорты. Паспортның копиясе бездә саклана. Музейда безнең Каюм Насыйрига багышланган китаплар дип әйттем, аның замандагы китаплар, хәзер аңа багышлап чыгарыла торган китаплар һәм башка энциклопедиялар, балалар өчен күп китаплар, 1000 дәнә балалар өчен китаплар. Халык нинди китап китерә, біз шуны алабыз да үзенә киштәгә куябыз. Безнең авылда туган Резеда Паганиева. Резеда Паганиева 20-нче елның октябрендә вафат. Зифер абый, тормыш иптәше, безгә бик күп санлы китаплар Резеда апа библиотекасына бүләк итте. Ул да безнең бик зур байлыгыбыз. Без Резеда апа белән горурланабыз. Аннан соң әле безнең авылдан, мин да карап әйтәм, 30-нчы елда сәнгать техникумын тамамлап, Мусин Госман Яхья улы дигән художник, рәссам. Ул график, ул беренче татар нәшриятендә график булып эшләгән, бик зур өлеш керткән. Оның да аңа багышланган бурында бар. Оның белән дә без бик горурланабыз, аның турында да материаллар бар, без аның белән уртаклашабыз, безгә килгән кешеләр белән. Анысы менә музейның эче генә түгел, тышкы ягы да бик матур икәнен ассызыклап әйтергә кирәк. Менә күптән түгел, әле бу май аенда дип әйтергә кирәк, Каюм Насыйри истәлегенә таш һәйкәл дә куелды бит. Әйе. Без әйткәнемчә 15-нче елдан бирле ел сайын нинди дә булса нәтиҗәгә киләбез. Безнең җиребез, авылыбыз ике факт белән билгеле. Берсе аның бөек мәгърифәтче Каюм Насыйри туган, икенчесе бездә булган изге зират. 14-15 гасыр зираты. Җиңелчә генә алганда да безнең авылның борынгы икәнен күрәбез. 14 гасырның зираты, изге зираты бар икән, анда 13 гасыр. Кайбер версиялар буенча алдан да яшәгән кешеләр булган. Шуңа күрә бу борынгы авыл. Без моның белән бик горурланабыз. Шушы авылның килгән кунаклар өчен Каюм Насыйри туган авыл булгач, тиздән 3 ел ярым үткәннән соң 2025 елда Каюм Насыйриның бик зур юбилее, 200 еллык юбилей булачак. Безнең республикада бу вакытта төрле чаралар булыр һәм әлбәттә туган авыл, Каюм Насыйриның туган авылы үзен горурланып кына түгел, кирәкчә әзерләнеп каршы алырга тиеш. Шуңа күрә безнең хәзер Каюм Насыйрига багышланган эшләребез бик күп. Без аның кыюсын яңарттык. Каюм Насыйриның Насыйровлар кыюсы аның туган урынын саклап тора. Шул өчен эшләдек. Аннан соң изге зиратта без монумент куйдык. Хәзер инде узып баручы мусафирлар монда нинди урын икән дип үтмиләр, алар белеп укып үтәләр. Кирәк булса табыналар. Аннан соң безнең чишмәләребез бик матур, хәзер күптән инде матур. 16-нчы елда без чишмәләрне үйләре белән ясап куйдык. Анда Россия реестрына кергән бик борынгы тал бар. Ул талны әгәр дә без хәзер торгызып карап тормасак, ул юкка чыгачак. Без инде күп кенә агачларны югалттык. Бу талны Каюм Насыйри вакытында булган, Каюм Насыйри вакытының шаһиты бу талны без саклап калырга тиеш. Ул тал төбеннән чишмә чыга, бәреп чыга. Килгән кунаклар һәр вакытта шунда фоторәсемгә төшәләр. Үткән атнада 10 көн элек безнең авылга бик зур бүләк булды. Каюм Насыйрига багышлап, Сабан туе мәйданына төшә торган урында, ул бик матур урын. Шул урында ротонда куелды. Ротондада астында ротонда гөмбәз, 4 баганага куелган гөмбәз, металлдан эшләнгән, һәм анда таш имитациясе.
металлдан ясалган таш һәм ике гранит такта. Берсе Каюм Насыйриның кем икәнлеген языла, икенчесе аның бер кичкенә генә цитаты белән барлык гомерен тасвирлап язган бер цитатасы. Анда куйдылар ул ротонданы. Ул инде безнең Лотфулла Нурисламович Шафигуллин бүләге булды. Куеп кына киттеләр, шул ук вакытта балалар килеп, шунда уйнап, бик күңелле урынга әйләнеп китте. Менә бит Сөбханалла, бик зур эшләр башкарасыз, Асия ханым, чынлап та менә сокланып тыңлап утырдык. Сез Яшел Үзән районы Кече Шырдан авылы төп мәгърифәтчелек үзәгенә әйләнергә тиеш дигән шундый сүзләр китерәсез. Һәм бу эштә чынлап та зур эшләр башкарасыз. Алга таба да сезгә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз һәм инде бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Тагын бер сүз әйтәсем килә. Татар халкы өчен Мәккәсе дә, Мәдинәсе дә Шырдандыр дип уйлыйм мин.